Арулармысыз, карындашлар? Бүген Туганайлар газетасы беләсезме кайда? Казанның нәкъ үзәгендә, Кәрим Тинчурин исемендәге театрда. Һәм бүген без сезне шәп көрәшче егете Эдуард Никитин белән таныштырачакбыз. Һәм менә инде ул үзе дә сәлам Эдуард. Алсу сәлам. Аллага шөкер әйбәт, үзең ничек? Әйбәт. Менә сөйләп китәлек, таныштыр әле безнең укучыларны үзең белән. Мин Никитин Эдуард, Йоршалы егете, миңа 24 яшь. Бүгенге көндә мин менә Кәрим Тинчурин театрында 4нче сезонымны эшләп киләм, Аллага шөкер. Һәм инде әйдәгез, мин сезгә артист тормышы белән таныштырып китәм. Әйдәгез. Biz зур сәхнәбездә безнең батыр егетләребез иртәнге спектакльнең репетициясына әзерләнәләр. Сезнең димәк кичтән спектакльләр куялар, аннан соң аны сүтәләр, аннан репетициягә кабат җыялар. Сер булмаса нинди спектакль була, нинди репетиция? Сер булмаса бу безнең идея спектакль, ала бирсә январьда шул спектакльнең премьерасы булачак. Дуслар, без әңгәмәне инде шулай утырып дәвам итәргә булдык. Һәм Эдуард, әйдә инде сөйләп кит. Менә син үзеңне Чаллы ягыннан дидең, шулай да әтиең кайсы яктан икән синең? Әтием минем Мамадыш районы Никифоров авылыннан була. Чиябаш була. Чиябаш, син беләсеңме? Беләм. Әйбәт. Әнием минем Чистай районы Мөслим авылыннан. Алар инде бергә Ярчалы шәһәрендә кавышалар, һәм инде мин дөньяга Ярчалы шәһәрендә киләм. Син димәк татар егете дә, Көрәшче егетендә 50-гә илде. Менә шундый интернациональ гаиләдә үсү ничек икән? Бик әйбәт, без бик тату яшәдек. Әти ягыда, әни ягыда күп кенә кеше әйтә бит менә дин ягыннан, национальность ягыннан көрәшен татармы, русмы, алар бергә тату яши алмый дип. Бу дөрес әйбер түгел. Кеше бер-берсен ярата икән, алар һәрвакыт татулыкта яшиләр. Менә бик зур пример бу әлбәттә минем әти-әнием. Әтием көрәшен, әнием татар, без бергә татулыкта, матурлыкта яшәдек. Һәм Аллага шөкер, хәзер дә яшибез. Кызганычка ки, әтием минем 2012 елда бу якты дөньядан китеп барды. Шуңа карамастан мин инде әтиемнең туганнары белән дә бик яхшы мөнәсәбәттә авылга кайтып йөрим. Ике якны да мин бик якын күрәм. Син гаиләдә үзең беләнме? Мин гаиләдә Аңлашылды. Әйдә инде безнең бүгенге көннең төп темасына күчик. Матур бинада утырабыз, менә театрда. Театрга менә ничек килеп керде театр синең тормышыңа һәм син театр тормышына ничек килеп кердең? Дөресен әйткәндә, менә кечкенә чакта туганнар, дуслар җыелганда, һәрвакыт теге менә балалар килгән кунаклар белән ниндидер төрле чыгышлар ясый идек. Кулга телевизор пультын алып, аны микрофон дип күз алдап, төрле артистларны пародировать итеп, төрле җырлар җырлап, курчак театрлары күрсәтеп, ничектер шулай башланып киткәндер ул театр юлына карата мәхәббәт. Аннары инде мәктәпкә кергәч, төрле чараларда катнашырга туры килде, шулай КВН командасында. Аннан соң инде мәктәптә укыган дәвердә мин Чаллыда шундый мәктәп бар, театр мәктәбе балалар өчен. Анда шулай ук менә театр училищесындагы сыман предметлар, шундый ук менә актерлык осталыгы, сәхнә теле, хореография менә. Анда инде менә балалар подготовка узалар, ниндидер тәҗрибә туплыйлар. Аннан соң инде алар шул урта белем бирә торган мәктәпне бетергәч, театр мәктәбен бетергәч, мин Казанга юл тоттым һәм инде 2015 елда мин Татарстанның халык Россиянең атказанган артисты Илдар Хайруллинның курсына эләктем. Hocam. Ay yapan pek şey var Ana Allah kostümesi. Теге ел яратқанға күрсәткән идең, онсы да якыннан беренче генә күрәм. Мин шулай күндә беләгенә туры сөйләргә яратам.
Şiver tügül. Opay tügül. Opa tügül. Bana senin tek iki biçim bilen nerselere bulduk sali ol? İki biçim. Neydi ki biçim? Sen de yine kul yandan kötü mi? Teşekkür tatında. Aşağılaşın basıp durayım. Şayatmalı bu tüptesin mi diyeyim ya şayatmalı. Haniye mi? Haniyem. Sonunda. Bizde bir güne ki biçim. 2019 yılda Qozon teatr училищесін tamamlағаш, мен өзімні түрлі театрларда сынап барырға болдым. Әлбәттә инде диплом спектакльләргә режиссерлар төрле шәһәрләрдән килделәр. Но дөресен әйткәндә, теге зур шәһәрдә торгач, Казан каласында каласы килә бит. Шуңа күрә инде мин юлымны тоттым менә Тинчурин театрына, һәм инде эшли башладым. Ошуймусың сен ашу Әлбәттә, шумен менә 4-нче сезон эшләп киләм. Безне Эдуард ниндидер бик сәер бүлмәгә алып керде. Монда шуның хәтле күп әйбер һәм алар шундый хаоста ята. Эдуард сөйләде, нинди бүлмә бу? Алсу дуслар, бу безнең репетицион зал. Зур сәхнәгә чыгар алдыннан без артистлар спектакльбезне монда эшли башлыйбыз. Башта безнең читка процесслары уза, аннан соң инде без уку. Аннан соң инде без мизансценаларга чыгабыз. Аннан соң инде монда шомарткач үзебезнең сәхнәләребезне без инде юлыбызны тотабыз зур сәхнәгә. Менә шулай. Театр училищесына укырга кергәч, әни белән җәй көне Мәскәүгә киттек. Туганнар ягына, былай теге погулять дигәндә инде. И шунда ГИТИС янында узганда, мин нишләптер менә ГИТИСның бинасына карагач, мин нишләптер уйладым. Мин монда укырга тиеш. Бу минем уку йорты. Ниндидер менә шундый теләк туды. 3нче курстан соң мин одногруппник белән Мәскәүгә юл тоттым. Үзебезне сынап карарга булдык. Төрле мастерскойларга кирергә булдык. Күп турлар безнең уңышлы булды. Но безнең бит әле театр училищесында тагын 1 ел калды. Шуңа күрә без инде укып бетерергә булдык. Укып бетергәч инде аннан соң уже диплом алгач без киттек Мәскәүгә. И Аллага шөкер, Мәскәүдә заочный курска укырга эләктек. Тинчуринда да эшләп, анда да укып, монда режиссер орышмыймы андай бер өчен? Юк, Аллага шөкер, менә укый башлагач, ничектер театр белән уртак телгә килдек, каршы килмиләр, гел җибәрәләр, булышып торалар. Ул яктан Аллага шөкер проблемалар булмады. Мондагы рольләрің турында әйтеп китинде, кайсы спектакльләрдә уйныйсың син, ничегрәк сиңа ул рольләр? Бүгенге көндә минем 11 ролем бар. Тинчурин театрында. Ул күрәсем килгән иде, полиционер, туй алдыннан, кияүләр, Парурман һәм инде башкалар. Һәм шунда әйтеп китәргә кирәк, бу комедия гына түгел, бу драма, Төрле жанрлар, комедия, драма, фэнтези, балалар өчен репертуарда бар безнең. Төрле яктан сынап карыйбыз үзебезне. Әмма әйтеп китәләр, образга керү авырмы һәм образдан чыгу киресенчә авырмы? Миңа калса ул төрлечә була. Мәсәлән, образың бик катлаулы булса, әлбәттә инде ул эзләнүләр, һәрвакыт син теге уйлап йөрисең, эзлисең, кино карыйсың, укыйсың, бүтән материалны туплыйсың. Мондый җайлырак образ булса, ул күбрәк миңа калса, ул мин үземнең багажымнан чыгарам собирательный образлар. Төрлечә була инде дөресен әйткәндә. Һәрвакыт инде төрле рольгә дә син җаваплы карыйсың. Чөнки һәрбер рольне артист от точки до точки башкарып чыгарга тиеш. Святая святых гримерка, дуслар.
وده جرينورك تقولي جرينورك واري ما ممكن تسمع يا براح دوار شو قادرين يبقى كراك نوكا كريمز Сәхнәгә чыгар алдыннан ниндидер ритуаллар әзерләнү, шундый берләрен бармы синең? Ниндидер төгәл ритуаллар юк. Күбесенчә инде күп кенә безнең театрдан да тыш артистлар, гомумән бөтен артистларның төрле ритуаллары бар. Мәсәлән, кайсы бер артистлар инде ул сәхнә белән аралашып ала, ничектер шулай әзерләнеп, ниндидер взаимосвязь барлыкка килә. Мин мәсәлән гастрольләр вакытында булганда, яңа площадкага килгәндә, әлбәттә залда һәрбер урынга утырып карыйм. Соңгы рәт булсын ул, беренче рәтме, урта рәтме. Чөнки мин ияләшергә тиеш шушы залга, шушы сәхнәгә. Ә болай үземнең менә төгәл ниндидер ритуалларым юк. Әлбәттә инде ул спектакльдан соң менә берсендә бассейнга йөри башлаган идем. Но хәзерге көндә йөрмим. Ни өчен бассейнга? Чөнки су ул бөтен энергетиканы алыр. Бөтен менә начар булган энергетиканы әлбәттә инде тамашачыларны без бик яратабыз. Но тамашачылар арасында да бит инде күз тию әйбере бар. Миңа калса менә су ул ничектер менә чистарта, ничектер менә бөтен энергетиканы ала һәм инде тәнгә дә рәхәт, күңелгә дә ничектер менә җиңеллек булып китә. Һәм Эдуард безнең менә яшь кызларыбызны борчыган сорау инде шәхси тормышың ничек соң синең сөйләп бир әле. Алсу, шәхси тормышымда барысы да Аллага шөкер әйбәт. Аңладыңызмы кызлар? Бу әлегә сер булып калсын. Эдуард бер шәп урынга алып килде Тинчуринны, әйме? Нәрсә икән? Алсу бу безнең буфет. Монда безне бик тәмле иттереп ашаталар. Монда төрле ризыклар бар. Чәй дисеңме, салат дисеңме, выпечка дисеңме, барысы да бар. Аха. Кара, шундый сорау ашау белән бәйле. Син үзең пешерәсеңме гомумән? Өйләнмәгән бит инде пешерә беләсең. Әлбәттә, күп кенә егетләр бит үзе пешерми. Төрле җирләрдә ашыйлар, шаурмамы, яисә кафеларда. Ә мин нишләптер менә үзем пешерергә яратам, ират пешергәч ул икләтә дә тегеп тәмлерәк дип әйтәләр бит инде. Ниндидер мин матурлык табам шушы менә эштә, ниндидер процессында. Менә һәрбер актерда шундый хыял бардыр инде, ниндидер рольне башкару. Синдә андый роль бармы? Менә күңел түрендә яткан, шуны башкарыйм дигән. Мен калса ниндидер определенный ниндидер пьесадан роль юк, но миңа калса менә үзем актер буларак ниндидер рольне башкарыйм. Ул әлбәттә бүгенге көндә нишләптер менә безнең сәхнәбездә дә теге хас булмаган рольләргә күбрәк күңелем тарта. Нишләптер ул, мәсәлән, патологоанатом яисә Бу ягъни роль яисә ул киллер-убийца, менә нишләптер менә шундый. Сиңа кинога барырга кирәк, театрга түгел, кинода бар. Андый рольләр бар. Алга таба планнарым әлбәттә инде ул уңышлы гына иттереп гитисны тамамларга әлбәттә. Быел Киләсе елы безнең 4,5 заводчылар. Аннан соң инде минем күп кенә хыялларым бар, алар турында әйтеп тормыйм. Сер булып калсын. Бүгенге интервьюны, бүгенге көнне тәмамлар өчен инде шундый сорау сиңа, әйме? Эдуард, син үз-үзеңнән канәгатьме һәм тормышыңнан канәгатьме? Бәхетлеме син? Шундый авыр сорау белән тәмамлыйк әле. Бер яктан. Мин үземә гел
теге самокритика белән үземә карата тәнкыйть белән карыйм. Ул бер яктан дөрес тә түгел, һәрбер кеше үзенчә аңлый инде. Ә болай әлбәттә мин бик бәхетле кеше. Мин моны авыз тутырып әйтә алам.